15 сентябрьдә Теләчедә яшәүче социалистик хезмәт герое КПССның 25-нче съезды делегаты, ТССРның иң яхшы сыер саучысы дигән мактаулы исемгә лаек булган Гөлбикә Гали кызы Каримовага 85 яшь тулды. Фидакар хезмәт иясен районыбызның социаль яклау идарәсе начальнигы Лилия Гайнетдинова, Теләче районы җитәкчеләре, туганнары котлады. Гөлбикә Каримова бөтен гомерен терлекчелеккә багышлап, барлык хезмәт кул көче белән башкарылган авыр елларда зур тырышлыгы белән хөрмәт казанган мөхтәрәм шәхес. Хезмәтенең беренче елларында ук югары нәтиҗәләргә ирешә. 7нче сыйныфны тәмамлауга үзәк фермасына эшкә килгән кыз 42 ел сыер савып лаеклы ялга китә. Герой булам дип түгел, бары яраткан эшенә бөтен көчен биреп башкара ул. Бик авыр хезмәт белән хөрмәт казанган кеше мин эшкә кергәндә группада 12 сыер, аннары 16, алга таба 25 сыерга җиткерделәр. 19 ел кул белән саудык. Аппаратка киләнгәч эшләр бераз җиңеләйде. Тирес түгү, ашату, су эчерү барысы да кулдан башкарылды. Гади сыер саучы гына булсам да зур дәрәҗәле исемнәр бирделәр. 1965 елда Ленин ордены белән бүләкләделәр дип сөйли ул. 1968 елда ул бер сыердан 5549 килограмм сөт савып алып, Сабы районының уртача күрсәткеченнән 2 тапкырга арттыра. Шул елны аңа ТССРның иң алдынгы сыер саучысы дигән мактаулы исем бирелә. 1971 елда социалистик хезмәт герое дигән исемгә лаек була. 1976 елда КПССның 25-нче съезд делегаты итеп сайланып, Мәскәү шәһәренә баруында Гөлбикә апа күңел сандыгында матур хатирә итеп саклый. 1993 елда лаеклы ялга китә. Аны бүгендә татар хатын-кызларына хас тыйнаклык, сабырлык, гадилек бизи. 2 районда мине бик зурлады. Онытмавыгыз, ихтирамыгыз өчен бик зур рәхмәт диде юбиляр.